Эфирдатна информацион программасы белән Соба дулкыннары телевидениесы. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Халкыбыз өчен иң зур бәйрәмне быелгы яз 77-нче тапкыр бүләк итте. Христиан динен тотучылар өчен истәлекле көн. Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл Соба районына килде. Сәламәт буласын килсә, йөгер. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә спортчылар йөгерү ярышында катнашты. Бу атна иң зур бәйрәм җиңү көне белән башланып китте. Җиңү юлы җиңел түгел. Ул көнне күрү һәркемгә насыйп та булмаган. Рәхимсез сугыш туганнарыбызны, якыннарыбызны тартып алды. Бөек җиңүнең бәһасе әйтеп бетергесез югары булган. Безнең моны онытырга хакыбыз юк. Район үзәге бойлар сабасында бәйрәм демонстрациясе, хезмәт коллективлары, хәрби техника парады һәр елдагыча зур әзерлек, оешканлык белән үтте. Һәм без аны сезгә турыдан-туры эфирда трансляцияләдек. Билгесез солдат һәйкәленә, тыл хезмәтчәннәре истәлегенә куелган стеллага чәчәкләр салынганнан соң, оешма, предприятие, учреждение җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре, шәхси эшмәкәрләр бойлар сабасының тынычлык урамына юл алды. Биредә чыршы, нарат, туе сыман агачлардан хәтер бакчасы аллеясы барлыкка килде. Хәзер биредә 100дән артык агач бар. Бу агачлар үсәр, киләчәктә бакча тагын да зурайыр. 77 ел элек бөтен ил өстенә килгән афәтне җиңүгә бары тик кешеләрнең бердәмлеге, туган илебезне ярату нәтиҗәсендә генә ирешелде. Илебез яулаган җиңүдә шәмәрдәнләрнең дә лаеклы үз өлеше бар. Биредән узучы тимер юлдан фронтка исәпсез-хисапсыз вагоннар озатыла. Шул майданда халык 7 май көнне җиңү парадын каршылады. Шәмәрдәннең җиңү паркы капкаларын киң ачкан кунакчыл йорт кебек. Авылдашлар бирегә бәйрәм тантанасына ашыга. Йөзләрдә елмаю, кулларда чәчәк, тынычлык символлары. Җиңү көнен якынайтуга үзеннән өлеш керткән, җиребезгә тыныч һәм азат тормыш алып килгән һәркемгә мәңгелек дан. Ата-бабаларыбызның батырлыклары һәр вакыт истә. Каһарман геройларыбыз күңел түрендә. Бу хакта еллар узган саен безгә хәтер бакчасы да искәртеп торачак. Аның агачлары бүген утыртылды. Әкият бакчасы балалары да апаларына ияреп изге эш акциясында катнаштылар. Тарих бу мизгелләрне аларның хәтерендә мәңге саклаячак. Мантур иттереп агачларны сатып алдык. Һәм дә инде менә бүгенге чарага балаларны киендиреп, алдан килеп, лейка белән сулар алып килеп, утыртып агачны. Без аны Аллай берсе гел сулар сибеп торып, җәйкене бергә шушында килеп, ул безгә бик зур истәлек булып калыр. Без аны аерым матур иттереп, эмблемасын да ясап куйдык әле, әкият балалар бакчасы дип. Менә шулай Шәмәрдән җирлегендә эшләп килүче оешма предприятиеләргә җиңү паркының тимер юлга якын мәйданчыгында үз истәлекләрен саклау өчен урын бүлеп бирелә. Бик тиздән анда шушы туйлар үсеп китәргә тиеш. Коллективлар хезмәткәрләре белән берлектә барлык кирәк-яракларны туплап, агач утырту эшенә зур әзерлек белән килгәннәр. Мондый эшләр күмәклеге белән күңелле. Агачлар үсеп киткәндә матурлыгы белән ямьле. Шәмәрдәндә моңа хәтләр бер мәртәбән шушындый оештырып, агачлар утыртканык, менә Каеннар вокзалының соң ягында, поселок ягыннан карасаң, утыртты, үстек, бик матур булып, менә хәзер барыбызга истәлек. Ул вакытта безнең участник войналар бар иде әле. Алар белән бергә утырткан идек. Менә хәзер елдан-ел участниклар кими, сугышта катнашкан кешеләр. Шулай аңадан карамастан без аларның истәлеген искә төшереп, алар белән бергә утыртканны, хәзер үзебез утыртканны искә төшереп, үзебезнең хисләребезне шуның белән байтып торабыз. Туйлар сафы Соба районы хакимияте исеменнән дә тулыланды. Аны башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов утыртты. 2 рәт куаклар җир куенында үз урыннарын алып, майдан түренә сәлам юллап үсәрләр. Алар ел әйләнә яшел утырып, тимер юлдан узучыларга матурлык та бүләк итәр.
Тынлы оркестр чакыруында шәмәрдәнеләр парадка тезелделәр. Аның сафында лицей, газ үткәргечләр, шифахана, нефтебаза, яшьлек-яшьләр үзәге, Татметагро, почта, коммуналь хуҗалык, балкыш тернәкләндерү үзәге, коткаручылар отряды, Шәмәрдән урманчылыгы, әкият, Салават күпере балалар бакчалары, икмәк кабул итү предприятиеләре коллективлары бар иде. Хезмәткәрләр һәр тарафка сәлам юллап, горурлык хисе белән түрдән уздылар. Кызганыч, Шәмәрдән авыл җирлегендә бүген сугышның тере шаһитләре калмаган инде. Соңгы ветеран узган ел вафат булган. Истәлек хәтер стелласында Шәмәрдәннән ватан азатлыгы өчен күтәрелгән 600 авылдашның исеме уелып язылган. Менә без үзебездә бүген 7 май көнне үткәрәбез. Шушы зур бәйрәмне коллективлар белән матур итеп чыктык. Менә сценарий буенча апарабыз инде. Ләкин бу әйтми, что без 9-да үткәрәбез. 9-да безнең обширная программа, поэтому көтеп калабыз. Анда без тоже мероприятиялар күп. Кызганычка каршы менә бу 9 май алдыннан инде безнең былтыр үзебезнең последний ветераннар үлеп бетте. Тружник тылларда инде 30 гына кеше калды. Иң кичкенәсенә карасам, бу көне 90 яшь инде, иң улысына 102 яшь. Менә шуларны без тәбрикләп алдык. Кичә исән сау пока сөйләшәр, йөриләр. Молодцы. Мен әйтәсе килә инде шуны гына инде. Менә бәйрәм бу бүген көндә истәлекле бәйрәм. Дөньяда мәтерле хәлләр булып тора. Минем менә шундый зур пожелание иде. Кабатланмасын, булмасын, сугышлар килмәсен безнең җиргә. Халык бәйрәм барышын сәхнәдән дә, экраннан да күзәтте. Әйтерсең лә сугыш якында гына. Күңелгә үтеп керүче чыгышлар шул чорга алып кайтты. Какой рассвет! Вот бы никогда не кончалась наша последняя школьная ночь. Как же хорошо! Уже и птички просыпаются, и теплынь такая. Все когда-нибудь кончается, но это и неплохо, ведь дальше будет настоящая жизнь. Урланган яшьлек, түгелгән кан, вакытсыз өзелгән гомерләр, тарихка күз яшьләре белән язылган мәңге җуелмас вакыйгалар. Алар хәтерләрдә яңартылып, бүген сәхнәдән җаннарны тагын бер кат айкадылар. Гаиләсендә сугыш корбаннары булганнарга моны күзәтү аеруча тәэсирле иде. Сугыш еллары безнең гаиләбездә бик тирән эз калдырды. Минем әти ягыннан да, әни ягыннан да бабаларыбыз сугышта катнаштылар. Беренче көннән китеп, бер бабам Бекбаев Ахунҗан бабай Сталинград сугышында катнашып, 42 елда бик каты яраланып, кире кайта инвалид булып. Икенче бабам Шавалиев Нурулла Шавалиевич, ул сугышның беренче көннән башлап, ахыргы көненә катлык катнашып, бик җиңүне Прагада каршы ала. Һәм инде сугыш беткәч тә тиз генә өйгә кайтырга насыйп булмый. Ул 2 еллап тагын шушы үзебезнең илебездә җимерекләр торгызып, йортларны торгызып, төзекләндереп йөри. Кайтканнан соң шушы безнең Шәмәрдәнебездә беренче авыл советы председателе итеп билгеләнелә. Аннан соң югары таравына күчерелеп, анда авыл советы председателе булып эшли. Biz иптәшемнең бабасы да Гатауллин Ахмадулла Гатаулович сугышта катнаша, аннары әле Япон сугышында да катнаша. Хәзерге вакытта алар инде мәрхүмнәр. Без аларның онытмыйбыз. Алар безнең тормышыбызга ям бирү өчен дип, шушы матур аяз күкләребез астында без яшәсен дип тырышканнар. Бу бәйрәмдә дә бик сөенеп катнаштык. Үлемсез полкта аларның портретлары белән чыккан идек. Безнең Шәмәрдәнебез алга таба да шулай матур булып үссен, илләребез тыныч булсын иде, сугышлар күргән насыйп булмасын иде.
Һәм без яшь буын бу авыр тормышны онытмасак иде. Икенче яшь үсеп килгән яшь буынның сугыш афәтләре күрергә язмасын иде. Женя, передай маме, пусть не плачет. Я люблю ее и родину. Ну, фашист, смотри, кровь за кровь, смерть за смерть! Шәмәрдәнлеләрне, тыл хезмәтчәннәрен район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов котлады. Райондашлар, килгән кунаклар, рөхсәт итегез, барыгызны да илебез өчен зур бәйрәм, изге бәйрәм, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгы белән беренче чиратта районыбыз башлыгы Рәис Нургалиевич Миңнеханов шәхсән үз исеменнән барлык район хакимияте, әйтергә кирәк, барлык район халкыбыз исеменнән тәбрик итәргә. Бәйрәм белән барыгызны. Җиңү тантанасының соңгы мизгелләре итеп Җиңү паркындагы стеллага чәчәкләр салынды. Җитәкчеләребез яу кырында ятып калганнарны шулай искә алдылар. Бу аларның батырлыгы алдында баш ию билгесе. Җиңү салюты батырларга мәңгелек дан символы. 8 май көнне районыбыз авылларында да Бөек Җиңү көненә багышланган митинглар үтте. Бүкәл авылында бу көнне яу кырында башларын салган авылдашлары истәлеген мәңгеләштергән монумент һәйкәл ачылды. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чокыр, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Фронтовик шагыйрь Муса Җәлилнең вәхшәт шигыре фашистларның кансызлыгын, Бөек Ватан сугышының кан кыйгыч, газаплы булуын бар яктан да ачып сала. Митингка килгән халыкка мәдәният хезмәткәрләре нәкъ менә шушы шигырьне сурәтләп күрсәтте. Сугыш чоры балалары аны күз яшьләренә буылып карады. Гомумән, сугыш афәттән күңеле белән аңлаган һәр буын аны тыныч кына кабул итә алмагандыр. Нәсима апа Ибраһимова Казанда яшәсә дә, елның матур айларын туган авылында үткәрә. Җиңү көнендә ел сайын катнашырга тырыша. Әтисе сугыштан кире әйләнеп кайтмый, хәбәрсез югала. Ә менә тормыш иптәше Рәфкать абыйның әтисенә якыннары янына кайту насыйп була. Рәфкать абый үзе Питрәч районы Салкын Чишмә авылыннан. Мен үзем 41 елның 1 майында туганнан шушы авылда. Безнең әти башта Карагандада эшләгән бер елда, аны Свердловскига күчкән булган, әти киткән вакытта мин Свердловскида 35 көнлек булып калганмын. Аны сугыш 22-сендә башлана бит инде. Монда 5 июньдә Сбурга дип алалар. Шул киткән кинчә әти кайтмый инде. 42 елның мартында Ленинград янында юкка чыга инде. Әни Свердловскида калган була, әти хат яза инде, сугыштан бетәр исәбе юк. Кайсы да булса әтиләргә кайтты. Минем әти мингәнеке, әни Бүкәлникендә. Аннан соң минем әни шушы авылга кайта, үзенең әти янында, мин шушында үстем инде. Мен бик яхшы хәтерлим, әтиләрнең авыл башында җыелып, җылый затып калган вакытларны. Авылдагы бөтен эшли торган колхозда эшләүче ир затлар китеп беткәч, авылда эшли торган эшләрне карт-карчыкларга, хатын-кызларга, бала-чагаларга башкарырга туры килде. Biz үзебездә балалар булуга карамастан, инде без 10 яшьтә кешеләр, эшче кешеләр шикелле, кем колхоз эшендә көтү шундый эшләрдә эшлидер. 25 сот елы бакчаны казып бәрәң үстерәдер идек. Ул үстергән бәрәңне әле үзеңә ашауга насип булса ярый, аны бит әле хөкүмәткә задание итеп түләргә кирәк. Бәрәң генә түгел, ит-сөт, күкаймай булган әйберләрен барысын тапшырырга кирәк. Әти кайтканда кескене без бакча башында бәрәңге сабагы җыеп җөридек абый белән. Безнең бакча башыннан Теләчегә бара торган машина шул үтә. Шуннан бер грузовой машина туктады, бер кеше таякка таянып безгә таба кайтып килә. Без әйтәбез, бу урыс түгел микән дип куркадыр бит әле ул вакытта. Ул безнең җаңа килеп җитте дә, малайлар килегез әле дип. Әнигез идәме диде, аннары танып алдык инде әти икән дип. Мен әйтәм, әни суга төшеп киткән ие дип, мин әнигә сыйыныч алырга җигердем әни каршына. Бүкәл авылыннан яу кырына 70 кеше китә. Шуларның 39-ы кире әйләнеп кайтмый. Сугышка үзебезнең җирлектән, безнең Измаил җирлегеннән 452 кеше сугышка китә. Шуларның 162 кайта алмый, кызганычка каршы. Инде менә бүгенге көннәр Бүкәл авылында
шушы стелланы ачу тантанасына җыелдык бит инде. Инде рәхмәтле мен инде шушы менә Бүкәл авылда Бүкәл авылда яшәүче авылдашларыбызга инде менә үзләре матур инициатива күрсәтеп, шушы стелланы төзеделәр. Инде бүгенге көндә шушы менә тантанада катнашабыз. Шушы форсаттан файдаланып, инде шушы җирлегебездә яшәүчеләрне, районда яшәүчеләрне барысындагы шушы җиңү бәйрәме белән тәбрикләп китәм. Инде һәр вакытта дагы аяз булсын, күңел тынычлыгы белән сау сәламәттә яшәргә насыйп итсен. Бәйрәм белән барыгызны дагы. Әнинең әтисе булай, бабаем инде Мишән баштан Гараев Шәмсетдин шушы сугышта катнашып, инде бу боевой офицер дип әйтергә кирәк. Исән-имин кайтып, инде күп кенә елларда шушында җирлектә авыл советы булып эшләде инде. Инде 98 елда бакыйлыкка күчте. Инде аның ул менә күрсәтә безгә үзенең ранениялары белән боевой, үзенең менә аякларында аның осколкалары бар. Шулай ук инде әти ягыннан инде прадед була минем, тоже сугышта катнашкан. Камиләнең бабасы да фронт юлларын әйләнеп кайта. Бүгенге көндә инде ул мәрхүм. Һәм менә шулай ел сайын фотода булса да җиңү көнен якыннары, авылдашлары белән каршы ала. Гомумән, үлемсез полк һәр авылда яши. Хөрмәтле ветераннар, тылда хезмәт иткән, Буразнада үскән абый-апалар, без сезнең алда баш иябез. 77 ел буе дәвам иткән аяз күк йөзе, тыныч хезмәт, мул тормыш, тирә-ягыбыздагы матур табигать, ал чәчәкләр өчен без сезгә бурычлы. Минем бабам Хуҗа Әхмәтов Ризван Хуҗа Әхмәт улы да Бөек Ватан сугышында катнашты. Бүген мин аны бәйрәмгә алып килдем. Илебез азатлыга, тынычлыга, матур көннәрдә киләчәк буынны яшәтү өчен Герман җирендә башларын салган авылдашларын биредә дә тетрәнеп искә алалар, хәтердән җуймыйлар. Җиңү көне тантанасында дин әһелләре, җитәкчеләр, авыл халкы да чыгыш ясады. Балалар патриотик җырлар башкарды. Аннан соң сугышта катнашкан һәр авылдашларының истәлеген мәңгеләштереп һәйкәл ачтылар. Аларның рухын бүген менә ул саклый. Һәйкәлне авыл халкы үз көче белән сафка бастыра. Ахырдан аның ике як янәшәсенә нарат агачлары утырттылар. 2022 елның 8 май көнедә Төбәк авылы халкы өчен тарихи мизгелле бәйрәм булып истә калыр. Биредә җиңүнең 77 еллыгы уңае белән һәйкәл стелла ачылды. Ул авыл үзәгендә мәдәният йорты ишек алдында төзелә. Төбәк авылы күгенә таралып сугышчан җыр яңгырый. Бүген биредә зур тантана. Авылдашлар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын каршылый. Тантана диеп әйтергә дә тулы җирлек бар. Төбәклеләр яу кырында илебез азатлыгы өчен көрәшкән улларын искә алып, һәйкәл стелла төзетә. Аның ал тасмаларын район социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова җирлек башлыгы Айрат Сафин белән бергә балалар кисте. Сугыш тыл ветераннары, шулай ук балалар, укытучылар, кунаклар барыгызны да шушы улуг бәйрәм белән тәбрик итәм. Сезгә сәламәтлек, гаилә илемендәге аяз күк йөзе телим. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә һәм бәрәкәтендә булыйк. Бәйрәм белән сезне. Сугыш Төбәк авылында яшәүче һәр гаиләнең ишеген шакый. 160 ир-ат кулына корал алып көрәшкә күтәрелә. Ни кызганыч, аларның 95-е мәңгелеккә шунда ятып кала. Исемнәре менә шушы мәрмәр ташка уелып язылган. Авыл халкы илебез азатлыгы өчен көрәшкән улларының исемен һәйкәл итеп мәңгеләштерә. Һәйкәл төзедек. Монда инде үзара салым программасына кертеп төздек без бу һәйкәлне. Авыл халкының үз өлеше керде, шулай ук бюджет Татарстан бюджетыннан шулай ук өлеш кертелде. Бу һәйкәлдә инде 160 сугышчы язылган. Аның инде 95-е Бөек Ватан сугышында һәлак булып калган. 65-е генә безнең шушы авыл җирлегенә, Төбәк авылына исән-имин әйләнеп кайтканнар. Инде бер сугышчыбыз әле, Аллага шөкер, исән сау. Бу Әлмиев Хаҗи Әхмәт абый, аңа инде 1 май көнне 102 яшь тулды. Бөек җиңү бәйрәме безне берләштерә. Бу безнең иң олуг бәйрәм. Тантанага килгән кунаклар котлауларны шулай башлады. Авыл имамы Илсур Даулиев, район хәрби комиссарияты вәкиле Айрат Садыйков, җирле ветераннар оешмасы рәисе Илдус Галиев һәр кайсы сүз алып матур ихлас теләкләрен әйтте. Фәхим Бикмиев үзе язган сугышчан шигырын укыганда күзләре яшьләнде. Җиңү көне бүген. Бабайларны килә котлыйсы. Җиңү алып кайтканнары өчен җылы сүзләр генә юллыйсы.
әбиләрне кочаклыйсы килә. Бабайларны зарыгып көткәнгә, яратырга әбиләр дә юк шул. Кайтып булмый. Кабат үткәнгә. Сугыш чоры техникалары парадын оештыруда Рифкат Шафиков алдыңгы сафта. Ул шушы җирлекнең кече Кибәче авылыннан. Яшьлек хатирәләренең иң якты мизгелләре бу якларда саклана. Техникаларны әзерләгәндә ул шушы асылны ачып сала. Мотоцикллар да шул чордан. 1955 елгысы иң алдан бара. ГАЗ-51, ГАЗ-52 машиналары да тарихи экспонат. Алар 1965 елда җитештерелгән. Рифкат абый улы оныгы белән бергәләшеп, менә шулай төбәклеләрнең бәйрәм шатлыгын уртаклашып килгән. Сезне менә бүгенге шушындый зур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Инде бүтән бу сугыш афатларын күрергә язмасын, күкләребез тыныч булсын, бергә мотор итеп яшәргә, күңел итеп ял итәргә, очрашырга, сезгә зур сәламәтлек телибез. Һәйкәл каршында мәдәният йорты хезмәткәрләре укучылар белән бергәләп инсценировкалы чыгышлар ясадылар. Сугышчан җыр, биюләр башкардылар. Яшь буын бу сугышның фаҗигасын, авылдашларының батырлыгын белергә тиеш. Менә шушындый һәйкәлләр тарихны онытырга юл куймый ди Болгар радиосыннан килгән журналист Люция Шәрәфиева. Мин бүген шушы Төбәк авылында һәйкәл ачылуга бик шатмын, чөнки сугышта һәлак булган Төбәк авылы яугирләре бу һәйкәлгә бик лаек. Менә мин хәтер китабы язган идем, анда мин барлап утырдым. 91дән артык кеше мин барлаган гына әле бу сугышта һәлак булган шушы авылдан, һәм алар арасында бик күп 3нче дәрәҗә дан ордены белән бүләкләнүчеләр бик күп. Менә мин бер вакыйганы гына әйтеп китәсем килә. Шушы авылдан кызыл йолдыз ордены белән бүләкләнгән Җәләев Гыйлаев Җәләл бабай бар. Ул Днепр елгасын 7 километр понтон күпер төзеп, 7 километр шушы елганы кишеп чыккан һәм менә безнең гаскәрләрне, танкларны, артиллерияны шул ут астында шуларны икенче як ярга чыгарган. Менә шундый аларның батырлары да бар. Шулай ук шушы безнең Төбәк мәктәбеннән чыккан бит инде Советлар Союзы геройларына тиңләшәләр алар. Абдулла Мөтигуллин 3 дан ордены кавалеры да бар. Шушы безнең мәктәптән чыккан инде. Аннан соң шушы авылдан учучы чыккан Абрар Нуриев Абрар абый. Менә шундый батырлары бик күп, аларның бик күп орденнар, медальләр белән бүләкләнгән кешеләр бар. Шушы авылдан чыккан полковник бар. Ул бик күп авылларда юк. Һәм шушы авылда ул хәтта безнең районыбызда да бердән-бер очрактыр. Шушы авылдан 6 бер туган Бөек Ватан сугышына киткәннәр алар хуҗиннар, һәм алар бөтенесе дә исән-сау әйләнеп кайтканнар. Аларның берсе авыл советы председателе булып эшләгән, икенчесе колхоз председателе булып эшләгән. Менә шуңа күрә шушындый батырлыклар кылган авыл билгеле шушындый һәйкәлгә лаек дип уйлыйм. Аларның тыл ветераннары да сугыш вакытында тылда эшләгән әби бабайларыбызның да, әбиләребезнең дә, үсмерләрнең дә хезмәте данлауга бик лаек. Шуңа күрә мин мондый һәйкәл тантанасында катнашуымда, һәйкәл ачу тантанасында катнашуыма бик сөйрәм. Кибәче авыл җирлеге 3 авылны берләштерә. Алардан барысы 417 кеше сугышка китә. Бары тик 175-нә генә туган якларга исән кайту насыйп була. Төбәк авылында туган, бүгенге көндә Питрәштә яшәүче Данил Сагыйровның да сугыш, әби бабалары турында хатирәләре бар. Һәйкәлгә аның бабасының да исеме уелып язылган. Минем монда бу авылда инде бабай сугышка китеп һәлак булган. Әби шу bir o'zi 5 bola o'stirgan, butun ishida para o'stirgan endi. Әти дә инде, аның сеңлеләре дә бабайны бердә хәтерләмәй үзләр. Менә мин менә рәхмәт әйтәм генә. Безнең авылыбыз елдан-ел матурая, асфальт юллары бар. Авылга кайткан сайын авыл елмайып каршы ала. Менә бүген монда бу һәйкәлне ачуга җыелдылар. Район башлыкларына да безнең авыл поселение башлыгына да, авыл халкына да шундый нәрсә җыеп каушый инде. Шундый рәхмәт инде аларга. Без кайткан кешеләр шуңа шатланып яшәргә тиешбез.
Хәрби киеменнән әле дә зур горурлык белән йөрүче Илдус Галиев күп еллар укучыларга хәрби патриотик белем нигезләрен төшендерә. Бүгенге көндә ветераннар лаеклы ялдагы өлкәннәр белән актив эшли. Төбәк аның туган авылы. Мин дә үземнең туган авылыма һәм үзебезнең авылыбыздан чыккан ветераннарыбызны сугышта һәлак булган һәм кайтканнан соң инде хезмәт итеп бу дөньядан китеп барган ветераннарыбызны хөрмәтләү өчен, авылдашларымны күрү өчен шушы авылга төштем. Безнең бу очрашулар ветераннар көненә багышланган очрашулар һәр елны дәвам итеп 77-нче генә елы түгел, 80, 85 һәм 100 елларындагы каршы ала торган истәлекле, бай, тыныч күк йөзендә каршы ала торган бәйрәмнәрнең берсе булып калсын иде. Сугышчан батырлар һәйкәле сагында торуны укучылар зур горурлык белән башкардылар. Алга табада ул аларның шифлыгында булачак. Җәен чәчәкләр үстерү, кышларын, карларын чистарту җаваплылыгын алар яхшы аңлай. Минем бабаем да сугышта катнашкан, Исмагилов Габдрахман. Менә шушы һәйкәл ачылуында катнаштым. Үземнең бабайларым белән бик горурланам, аларга бик зур рәхмәт җиткерәм. Ил көннәрбез тынычлыгы өчен миллионнар башларын салган. Аларның гомерләре хакына без рәхәт тормышларда яшибез. Ышынып, җырлаган, канатланып биегән шушы балалар киләчәге дә якты булсын иде. Кирәкми безгә сугыш. Илебез әләмнәре аяз күкләрне сәламләп җилфердәсен. Хәзер башка хәбәрләр хакында. 8 май көнне эш сәфәре белән Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл Саба районына килде. Ул төбәгебездә православие динен тотучылар яшәеше һәм храм эшчәнлеге белән танышты. Татарстан митрополиясы башлыгы Кириллны һәм аның урынбасарларын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов Саба теләче чигендә каршы алды. Милли моңнар һәм баллы чәкчәк тә кунаклар күңеленә хуш килде. Киләсе һәм төп тукталыш Шәмәрдәндәге храмда булды. Биредә митрополит Кириллны Артемий Атакай һәм православ динен тотучылар каршы алды. Храмда күптән түгел узган Пасха бәйрәме уңаеннан прихожаннар белән бергә гыйбадәт кылу үткәрелде. Бу храм районыбызда бердән-бер һәм ул 2004 елдан бирле эшләп килә. Шөкер, республикабызда төрле милләт вәкилләре дә, дин тарафдарлары да үзара дус һәм тату гомер кичерә. Һәр кайсы үз дини бәйрәмен ирекле рәвештә үзе теләгәнчә билгели, аның кануннарын тотып яши. Саба районында да бүгенге көндә конфессияләр һәм милләтләр тынычлыгы хөкем сөрә. Бу хакта митрополит Кирилл үзе дә билгеләп үтте. Очень рады, что здесь строится замечательный храм. Очень надеемся, что в ближайшее время он будет освящен, и люди будут молиться уже не в этом перестроенном помещении, а будут молиться уже в таком классическом, настоящем православном храме. Для нас было очень радостно видеть состоявшийся приход. Очень хорошо, что священник здесь уже давно служит. Надеемся, что он здесь будет служить еще долго и долго. То, что люди жили благочестиво, правильно, любили Бога, исполняли заповеди Всевышнего, жили по его заповедям и в мире и благополучии, как это в принципе у нас во всем Татарстане имеет место быть. Очень рады, что даже в этом районе, где абсолютное большинство придерживается мусульманской религиозной традиции, есть православная община, и не слыхал и ни до, и не сегодня у людей спрашивал, нет никаких претензий, все живут в мире, в таком добрососедстве и составляют собой единый большой российский народ. Татарстан митрополиясы башлыгы гыйбадәт эшен дәвам итеп прихожаннарны изгеләндерде һәм янәшәдә генә халык көче белән салынучы храмда да дини йола башкарды. Яңа храмга нигез 2017 елда салына һәм быел барлык эше дә төгәлләнеп прихожаннар өчен хезмәт күрсәтә башлар дип көтелә. Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл гыйбадәт кылганнан соң халык белән дә аралашты. Аның эш сәфәре бөек җиңүнең 77 еллыгын каршы алган көннәрдә үткәнлектән ул район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов узатуында Шәмәрдәннең җиңү паркындагы бөек ватан сугышы каһарманнары истәлеген саклаучы мемориалга чәчәкләр салды. Халыкка теләкләрен җиткерде. Берегите друг друга, не обижайтесь, терпите, все, Господь всем поможет. Спасибо. Рада за батюшку? Очень даже.
Диннәр төрле булса да, Ходай һәркемгә бер. Шуңа да дини кыйммәтләрне саклап, үзара дус, тыныч, һәр милләт вәкиле белән бер гаилә булып, патриотлык хисләрен югалтмыйча, сәяси конфликтларга юл куймаска тырышып яшәсәк иде. Гармунчының урыны һәр вакыт түрдән. Йөрәктә дә, туй, мәҗлестә дә, бәйрәмдә дә. 8 май көнне район мәдәният бүлеге тарафыннан Яңгырасын гармун моңнары исемле бәйрәм үтте. Халык сәнгате һәм мәдәни мирасны саклау елына багышланган чарада 300-гә якын гармунчы катнашты. Район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре бу кичтә халыкны үткәннәргә алып кайтып, гармунлы кичләрне хәтердә яңартты. Бу чара беренче тапкыр 2015 елда үткәрелгән иде. Быелгысы халыкны хәрби техника һәм гармун күргәзмәләре белән каршы алды. Biz бүгенге күргәзмәгә менә Юлбат мәдәният йортыннан Төньяк авыл клубы Юсуф фалан безнең китапханачы тагын бар Юлбат мәдәният йортында барыбыз җыелышып, менә шушындый күргәзмәгә баяннар җыйдык авылдан. Буларның һәр берсенең тарихы бар. Тарихлары төрле. Менә итальяннарның сүз беләсез, күбесе сугышларда булып кайткан, андыйлар да бар. Күбесе инде ветераннар үзләре мәрхүмнәр. Шулай да балаларны калдырган, кемнеке беләндер уйныйлар, кемнекедер күргәзмәдә менә шулай саклыйлар гына инде хәзер. Күргәзмәдә һәр гармунның тарихы, хуҗалары хакында язылган мәгълүматлар урнаштырылган. Биредә иң борынгы гармун 1914 елгы. Ул үзенең 19 елда туган малаена калдыра. Ул 19 елгы малае 45 елга кадәр сугышта була, но һәлак була. Гармун дальше китә бара, Ленинградка барып җитә. Ленинградтан инде безнең Юлбат кешесе алып кайтып, авылда уйный. Ул әле уйный торган гармун үзенең моңнарын җугатмаган диясен килә. Һәр мәдәният йортының күргәзмәсе үзенчәлекле. Аны әзерләгән кешеләр һәр берсенең тарихын тирәнтен өйрәнгән. Элек җыр-моңга гашык егет-кызлар өчен гармун иң зур бүләк була. Бер гармун бер гаиләне генә түгел, бар авылны моңга күмгән. Курсабаш авыл җирлеге күргәзмәсендәге Гатауллиннарның гармуны әнә шундыйлардан. Безнең менә Курсабаш җирлегендә, Курсабаш авылында бик күп баянчыларыбыз бар. Bizim bir konsertimiz dağın bayansız, garmunsuz, talyansız uzmay. Bütün beyramlarımızda da onlar bik tilep katnaşalar, halkını biyiteler, jırlatalar. Гармуннарның төрлесе бар. Талияны, Саратовские, хромкасы, тимәлесе, бакалысы, күреген кул белән тарта торганы һәм тагын әллә ниндиләре. Күпчелек баянчыларның да иң беренче уен коралы әнә шул гармуннарның берсе булган. Бәйрәмдә гармунчы хатын-кызлар да игътибар үзәгендә иде. Бик рәхәтләнеп катнашам беренче мәртәбәле мондай чарада. Бик ошый, гармунчылар да бик күп монда. Bütünse milli kiyimlerden kelgenler. Min 11 yaşta şulay garmon oynarga kışkırta başladım. Şundan soň meňe şeýke digen garmon alyp berdiler. Mine şundan berler. Hazır meňe 61 yaş. Bik usta oynamasam dagı, şulay dagı men özü bizden folklor bar Kırbaş awulynda. Şol folklor gruppasynda oynap, jırlap, şulay köňül açyp berебиz. Men de birinçi tapkır mine şu garmonçylar näme keldim oýnanyna. Men de şu kiçkineden abilar garmon oynaganda şularga kyzygyp tillerine sıza oynarga öğrendim indi. Ağır түгелме? Аның ağırlığı da var bildiğimde. Yok, alay ağır түгел. Шыкша авылында бер генә чарада гармун баяннан башка узмый. Бу авыл гармунчы, җырчылары, фольклор ансамбльләре белән данлыклы. Без 5 гармунчы килдек монда. Кемнәр алар? Тазиев Кадир, аның малае Тазиев Рөстәм, Мирасов Фәнис, Üzüm Safin Rafael 5 kişi. Өзіңіз мына гармонда неше яштан уйный башладыңыз? 10 yaşta уйный başladım. Opa Orçada оқығанда шул вакыт баянап кайтып торган ие. Шундан кирип киттим. Non баянда уйнамадым. Менә шушындай двухрядка гармоннарда уйнадым. Хәзер көнгә хат уйнамайм. Нәрсә бирә гармонда уйнау? Ул бик тынычландыра торган әйбер. Аны biz 7 бала үскәч, аны кайда да кашып булса да өйрәндем инде, күңелдә булгач, ул шул күңелгә керсә,
жан тынычлыгы бирә. Бу киштә җыр моң сөючеләр назалы, йөзек салышлы сыман яшьлек уеннарын искә алды. Теләге булганнар Казанда пешкән бутка, кайнар коймак, самовар чәеннән авыз итте. Сталинград икмәге пешмагы да үзенчәлекле. Биредә әлеге ипи хакында барлык тарихи мәгълүматларны белергә мөмкин. Сугыш чоры музеенда исә халыкны Сталин каршы ала. Шул чорның экспонатлары барысы да мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан булдырылган. Барлык райондагы баян, гармон, тальян, Саратов гармоннарын җыеп, шушындый гармончылар бәйрәме үткәрәсе килгән иде. Бу безнең бөек җиңү бәйрәме алдыннан оештырылды. Нәкъ менә тарихны өйрәнсеннәр, тарихны барласыннар дип. Бүгенге бу бәйрәмгә безнең районнан 200-дән артык баянчы гына җыелды. 200-дән артык баянның барсының тарихы барланды. Моның төп максаты яшьләргә шушы тарихны бирү һәм гармон моңын, баян моңына мәхәббәт уяту безнең. Мин инде шанам, безнең менә балаларыбыз да, яшьләр дә монда күп. Алла бирсә, татар халкының баян, гармонга мәхәббәте бер кайсында сүнмәс дип. Чараны Бәрмәнчек Керәшен дәүләт фольклор ансамбле чыгышы да бизәде. Сәхнәдә хәрби патриотик җырлар, биюләргә дә киң урын бирелде. Гармон моңа күңелдәге барлык авыр хисләрне оныттыра. Күңелдәге бушап, чистарып калган урыннарга гармон тавышы тынычлык бирә, ә күңел тынычлыгы зур бәхет бит ул. Атна информацион программасын спорт яңалыклары дәвам итә. Шәмәрдәндәге яшьлек спорт комплексында бу атнада самбо көрәше буенча ачык республика турниры үтте. Республика, район һәм шәһәрләреннән килгән самбочылар көч сынашты. Яшүсмер малайлар һәм кызлар арасында узучы әлеге турнир Татарстанның атказанган тренеры СССРның спорт остасы Мөдәрис Галимуллинның якты истәлегенә багышланып оештырылды. Исән булса, аңа 75 яшь тулган булыр иде. Мөдәрис Галимуллин 45 ел гомерен яшь буынга самбо көрәше серләрен өйрәтүгә юнәлдергән. Берничә буын спорт мастерларын тәрбияләгән. Турнирның ачылу тантанасында да 100-дән артык спортчы, Татарстан Республикасы самбо федерациясе вәкилләре, районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Мөдәрис Галимуллинның хезмәттәшләре, гаиләсе катнашты. Он не традиционный, но мы периодически его проводим в честь памяти заслуженного тренера Республики РТ Галимуллина Мударис Галимулловича. Мы начинали вместе с ним работать. Есть небольшие перспективные спортсмены. Это Асхадуллин Искандер, кандидат в мастера спорта, призер Приволжского федерального округа, победитель первенства республики. Также Насыбуллин Бахтияр, тоже кандидат в мастера спорта, он призер тоже Приволжского федерального округа, победитель первенства республики. И у нас есть еще две девочки, Земского Аделина, также кандидат в мастера спорта. Ну, призер округа, участницы первенства России, как и Искандер, как и Бахтияр. Көрәш 2 келәмдә алып барылды. Аларда Казан шәһәреннән Нурлат, Яшелүзән, Әлмәт, Лаеш һәм башка районнардан 2008-2010 елгы яшүсмер егетләр һәм кызлар көч сынашты. Егетләр 31 килограммнан алып 71 килограмм авырлыкларда, кызлар 40, юниорлар 64 һәм 71 килограммда көрәште. Аларга Россия күләм категорияле хөкемдарлар бәя бирде. Бахтияр Насыбуллин Алим мәктәбе укучысы, спорт мастерлыгына кандидат нормасын үтәгән. В этом году отобрался на первенство России, к сожалению, проиграл. На сегодняшнее соревнование у меня настрой боевой. Мөдәрис Галимуллин тәрбияләгән укучыларның берсе Ришат Нигъматуллин, ул Россиянең спорт остасы. Казан шәһәрендә Акбарс клубында самбо буенча тренер. На сегодняшний день продолжаю ремесло тренеров своих. Мөдәрис абый минем тренер. Кечкенә вакыттан 7 яшьтән ул мине уже икенче әти булып үстерде. Күп знания бирде. Аннарысын әкінәп шулай иттереп Европаларда буенча әйләнеп кайттым инде. Европаларда нәрдә көрәшеп. Мин үзем дә помню, мондый соревнованиялар булган үзем элек мин дә көрәшәем Шымарданда булганда. Бүген уже такая честь, что приехали, үзебез
Ришатның укучылары да бу көнне ачык турнирда көч сынашты. Казан кызы Алсу Задайхановага 13 яшь, 5 ел дәвамында самбо белән шөгыльләнә икән. Кызлар өчен дә бик кирәкле спорт түре ди ул. Участвовала также на соревнованиях на РТ, то есть на татарских соревнованиях и на Приволжском федеральном округе. Какой у тебя настрой на сегодняшний турнир? Только побеждать, только первое место. Мөдәррис Галимуллинның тормыш иптәше Ифтария ханым, кызы Лилия, уллары Ильяс һәм Руслан быелгы турнирга махсус бүләкләр, спорт мастерлыгына сертификатлар, дипломнар әзерләп килгәннәр иде. Уллары да үз изеннән киткән. Бүгенге көндә тренерлар Россиянең спорт сталары. С детства нам с братом прививал все-таки дзюдо больше, да, но с течением обстоятельств мы перешли в самбо. Очень яркий, красочный вид спорта. Очень отрадно то, что мы продолжатели династии нашего, как сказать правильно, самбо. Также продолжаем род деятельности, также тренируем, выезжаем и завоевываем медали. Очень отрадно то, что проводят турнир, уже 5-й турнир подряд, памяти Галимуллина Мудариса Галимулловича. Он внес большой вклад в Сабинский район в развитие самбо, воспитал призера Европы Нигматуллина Ришата, прославленный на всю Россию парень. Такие кадры куются вот именно в этом зале, где, не щадя себя, работают над своим самоконтролем, выносливостью. Большое спасибо хочу сказать организаторам турнира, именно администрации Сабинского района, то, что чтят память заслуженного тренера. Җиңүчеләр грамота, медаль һәм акчалата бүләкләргә ия булдылар. Мөдәррис Галимуллинның эше бүген дә дәвам итә. Укучылары үзләре хәзер тренерлар һәм уңышларга да ирешәләр. Остазларының алымнарын укучыларына өйрәтәләр. Аның истәлегенә булган ачык республика турниры быел 5-нче тапкыр оештырылды һәм соңгысы булмас дигән өметтә дә калабыз. Иемле саба яр буен кыш көне чаңгычылар үз итсә, көннәр җылытуга җиңел атлетика белән шөгыльләнүчеләр биредә үткәрелә торган ярышларны көтеп алалар. 7 май көнне исә биредә Бөек җиңүнең 77 еллыгына багышланган йөгерү ярышлары булып узды. Иемле саба яр буенда үтәсе ярышка 140лап йөгерешче килгән иде. Күпләр гаиләләре белән катнашуны хуп күргәннәр. Мариэлдан, Арчадан килгән йөгерешчеләр дә сынатмадылар, призлы урыннарны яуладылар. Ярышта катнашучыларны Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ире Гарипов сәламләде. Спортчыларга уңышлар теләде. Иң элек стартка 1-2 сыйныф кызлары басты. 500 метр араны алар җилдәй җитез йөгереп тә уздылар. Бу яшь категориясында Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә укучы кызларга тиңнәр булмады. Призлы урыннарны алар яулады. Малайлар арасында да көрәш бик киеренке барды. Балаларның җиңүгә омтылышларына өлкәннәр көнләшерлек иде. Әти-әниләр исә балаларга көч биреп торды. Мәсәлән, байлар Сабасыннан Рәхимовлар гаиләсен алсак, әнисе Миләүшә дә, улы Адель дә призерлар булдылар. Хәзерге вакытта минем улым Адель бадминтон түгәрәгенә йөри. Спорт түрен бик яратабыз. Үзем дә кичкенәдән спортны бик яратам. Хәзердәгән һәм шул системада да эшлим. Спорт Сабарияны мәктәбендә. Хәзерге вакытта ярышларга бик йөргән юк инде, но тырышабыз йөрергә, менә йөгерергә, чаңгыда. Укыган вакытларда инде бүтән ярышка да теләп йөридем, чаңгыга, тенниска, йөгерешкә, йөзүгә. Ярышларда катнашырга тырышам күбрәк. Сәламәт яшәү рәвеше бүтән кешегә дә кирәк. Спортны бүтән кеше дә яратырга тиеш. Спорт булса, саулык та була. Мин спорт түрен бик яратам, һәм инде менә шунда катнашучыларга барысына да уңышлар телим. Спорт ул сәламәтлек, яхшы кәеф чыганагы да. Кичкенәдән спортны үз иткән балалар тырыш, максатчанда булып үсәләр. Ярышта катнашырга яратам. Мин кыш көне чаңгы ярышларында катнашам, җәй көне йөгерәм. Мин бүген әнием белән йөгереп ярышырга килдем. Мин ярышларда катнашырга бик яратам. Ул минем шөгылем. Бала күңелендә спортка мәхәббәт уятуда физик тәрбия фәне укытучыларының да роле бик зур. Измә урта мәктәбенең физик тәрбия фәне укытучысы Азат Галиев спортчыларны иң элек үз үрнәгендә тәрбияләүне максат итеп куя. Җиңел атлетика белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр дә яхшы.
Йөгерү ярышында укучыларының призы урыннар яулаулары укытучы өчен зур горурлык. Biz indi qışkı sezon, şangı sezonu bituga indi şuşa jeyge sezonga hazırlana başlayız. Yugurullarga, lühe atletik dep degende, jеңil atletikaga. Балалар белән сразу шушы апрель айыннан йөгерүләргә әзерлекне башладык. Безнең инде үзебезнең мәктәпләр арасында дагы ярышлар уза бит инде. Язгы кросслар, шуңа әзерлек этабы белән буларак та менә ярышларга килдек бүгендәген. Шушы бөек җиңүнең 77 еллыгы уңайыннан шушы кросска килдек. Алар барсы дагы шушы призлы урыннарга чыгу нияте белән омтылып киләләр, шуңа кызыгып ярыш бит инде ул. Исеме бар, өметле балалар дагы бар. Бу өлкәдә инде шулай бүтән кешеләр җиңүче була алмый, әмма ләкин инде әзерлек шулай бара, ярышлар этабын уза инде. Һәр йөгерешчегә җанатарлар көч биреп тордылар. Бөек җиңүнең 77 еллыгына багышланган ярышлар спорт сөючеләрне бергә очраштырды, яңа җиңүләргә рухландырды. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.